2021 ел истәлекле даталарга бай булды. 4 декабрьдә халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Сибгат Хакимның тууына 110 ел тула. Кайсы шагыйр ничек кенә дип атамасын, ләкин шигырьнең нигезе тормышта, халыкта, халык язмышында, кеше язмышында. Шагыйр беренче җырлар дигән тәге китабы белән үк таныла. Аны 1938 елда Язучылар берлегенә алалар. Сибгат Хаким Бөек Ватан сугышында башыннан алып ахырына кадәр катнаша. Батырлыклары өчен Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнә. Шагыйр татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертте. Җил исми яфрак селкенми дигән китабы, Ленин фәрманы белән исемле поэмасы һәм шигырьләре өчен Тукай премиясенә лаек булды. Октябрь революциясе юлбашчысы Ленинга багышланган цикл өчен РСФСРның Максим Горький исемендәге дәүләт премиясе бирелде. Язар өчен каян килсен хисләр. Бүген генә йөрәк сөймәсә, уйларымны төбәп киләчәккә, күңелем Ленин белән сөйләшә. Onun гражданлык поэзиясы бик көчле иде. Ул вакытта Татарстан белән горурланып, аның уңышлары белән һәм шул вакытта туган телгә мөхәббәт, яу кырында сугышта җәлилләр ятып калганнар икән, алар бүгенге көндә туган телен яшәү өчен, мәктәпләрнең яшәү өчен, безнең мәгарифнең, культураның, мәдәниятнең, әдәбиятның үсешендә алар башларын салган дип Европада уйланып йөри иде ул. Әйбит, якташларын эзләп шагыйр менә бара Гёте иленә, Фушик җиренә, текә горур тота, шагыйр башын, саклый дуслар рухын, улы хакын, ачыла бар дөньяга сабыр җаны. Колагымда яңгырый, шуңа яңгырый, Европада татар шагыйрьләре. Менә бу шигырем минем Сибгат Хакимгә башланган, чөнки үзе ул менә җәлилләр изеннән барып, Европадагы үзенең яудашларын, солдатларына ятып калганын искә алып, миңа гармун җитмешиттә, үлгәннәргә хәтта моң кирәк дигән шигырьләр язган иде. Менә шундый һәм моңлы, һәм тирән акыллы, исеменә нәкъ туры килгәнчә хаким кеше, ата кеше, остаз кеше, менә шундый булып яшәде безнең арада Сибгат Хаким. Без аны бик суюксынабыз, сагынабыз. Сибгат Хакимның 110 еллыгы уңаеннан бүген Татарстан радиосында шагыйр мирасы атналыгы илан ителде. Атна дәвамында тыңлаучыларга шагыйрьнең әсәрләре, шигырьләрне язылган җырлар, әдәби музыкаль композицияләр, иҗат кичәләреннән өзекләр, үзе катнашындагы тапшырулар яңгырап торачак. Сибгат Хаким иҗатына багышланган тапшыруларны Татарстан авазы интернет радиосыннан да тыңларга мөмкин. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.